Исәмесез сишәмбе 4 июнь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы, алар белән мин Люцианат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Кичә төнлә Казанның Ноксы авышлыгы урамында бер егетне кыйнап үтергәннәр. Все, накрыли, убили. Әлеге фаҗиганың сәбәпләре нидә һәм хукук бозучылар тотылганмы? Чулпан Касымова ачыклады. Чистай районында инде 5-нче көн рәттән полигон яна. Тәрәзәләрне шыпыр-шыпыр ябабыз. Исе салам исе кебек? Янгын ни сәбәпле килеп чыккан һәм аны бетерү өчен нинди чаралар күрелә? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Күршеләргә икътисади һәм рухи сәфәр. Сезнең чын күңелдән бүгенге зур тантана, мәчет ачу тантанасы белән котлыйм. Рөстәм Миңнехановның Ульяновскийга эш программасы безнең материалда. Тиздән татарның милли бәйрәме Сабан туйлары җитә. Төп мәсьәлә халкыбызның милли бәйрәмен Сабан туен, аның милли йөзен күрсәтә белү. Быел аның эчтәлеге нинди булачак? Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Тапшыруны Казанның Азия микрорайонында булган фаҗигадан башлыйбыз. Төнлә балалар мәйданчыгына утыручылар янына берничә ир-ат килеп сугыша башлыйлар. 29 яшьлек егет һәлак була. Бүген көнне буе тикшерү комитеты әлеге җинаятьнең сәбәпләрен ачыклады. Экспертиза уздырдылар, шикләнүчеләр кулга алынды. Саксызлык аркасында кеше үлеменә китерү мәддәсе буенча җинаять эше ачылган. Халык сүзләренә караганда, бу вакыйга әле кичтән үк башлана. Чулпан Касымова репортажы. Әлеге кадрларны йортка урнаштырылган камера төшереп алган. Аннан күренгәнчә, балалар мәйданчыгында утырган кешеләр янына берничә ир-ат килә, сугыша башлыйлар. Берсен йөгереп килеп тибеп егалар, аннан кыйныйлар, башына ни беләндер сугалар. Бу хәлне шаһитлар әйтүенчә, берничә минуттан егылган ир селкенми башлый. Все, накрыли, убили. Вакытның бик соң булуына карамастан, урамда кычкырышкан тавышны бик күпләр ишеткән. Я увидела, мужчина лежит, прям вот как-то, как звездочка. Тәрәзәдән караган идем, җирдә кумлык янында бер ир ята. Аның янындагы хатын-кыз битләренә суккалый. Соңыннан ул үлгән дип кычкырып җибәрде. Берничә метр ераклыкта 2-3 кеше сөйләшеп тора. Ник берсе ашыгыч ярдәм чакырсын. 20 минуттан соң гына шалтыратканнар. Минемчә, алар санаулы минутларны югалткан. Приехала скорая. Ашыгыч ярдәм машинасы бик тиз килде. Алар реанимация ясап карадылар. Әмма соң булды. Как будто здесь встреча уже была. Бүген күршеләр сөйләп торды. Әлеге ирләр кичә 8-ләр тирәсендә очрашып, нәрсә турындадыр кызып сөйләшкән. 12-дә инде 3 кеше янына төркемнәре белән киләләр. Безнең иҗат төркеме фаҗига урынына 1 сәгатьтән килеп җитә. Вакыйганың шаһиты булган ир-ат белән аралашырга тырышалар, әмма ул ачылып китеп сөйләргә теләми. 5 человек не собака в машине. Бери камеру. Әлеге вакыйга менә шушы балалар бакчасында булган. Хәзер бирдә беркем дә юк, тыныч. Фаҗига булган урынны менә шушы тапталган үләннәр генә искәртеп тора. Бүген тикшерү комитеты экспертиза уздырган. Аның нәтиҗәсе күрсәткәнчә, егет баш җәрәхәтеннән үлә. Аңа 29 яшь булган. Полиция хезмәткәрләре җинаять кылуда катнашкан дип шикләнелүче 3 кешене кулга алган. Предварительно установлено, что из-за внезапно возникших неприязненных отношений Тикшерү барышында шул ачыкланды. Таныш булмаган 2 төркем арасында низак чыгып сугыша башлаганнар. 1995 елгы егет алган җәрәхәтләрдән шунда ук җан бирә. Полиция хезмәткәрләре 3 кешене эчке эшләр бүлегенә китерде. Алар җинаять кылуда шикләнелә. По данному факту следователям возбуждено уголовное дело. Әлеге очрак буенча кеше сәламәтлегенә алдан планлаштырып, нык зыян салып, саксызлык буенча кеше үлеменә китерү мәддәсе буенча җинаять эше ачылды. Әлеге фаҗиганың килеп чыгу сәбәпләрен ачыклауны дәвам итәбез. Хәзер хокук сакчылары җинаять кылуда катнашкан башка кешеләрне эзли. Аларның шәхесләрен тикшерү камералары буенча ачыклаганнар. Чулпан Касымова, Станислав Шелихов, Гадел Миндубаев, Рәмзил Гарипов, Альбина Минаева, Яңа гасыр каналы. Бүген Баулы районындагы бер шәхси йортның түбәсен җил алып ташлаган. Ул вакытта өйдә 60 яшьлек хатын-кыз була. Бәхеткә зыян күрми. Йорт исә иминиятләштерелмәгән булган. Әмма Югары Руслан районында бүген боз яуган. Иннополиста яшәүчеләр социаль шәбкәләргә фото һәм видеолар урнаштыра. Кадрлардан күренгәнчә, боз бер чактан да зуррак. Хәзер безнең республика аша төньяк циклонның атмосфера фронты уза, ул яшенле яңгыр алып килде. Яңгыр вакытында җил көчәерергә мөмкин. Иртәгә кабат боз яуы ихтимал. Көндез иссе булачак. Температура плюс 29-га кадәр.
Чистай районында 4-нче көн Шупшар полигоны яна, ялкынлы ут булмаса да пыскып утырган урыннар күп. Монда тәүлек дәвамында 6 йөк машинасы һәм 2 бульдозер эшли. Тик төтен чыгуны туктата алмыйлар. Ул Чистай шәһәренә таба тарала. Кичке якта ул шул кадәр куе була ки урамның икенче очындагы йортлар күренми башлаган. Халык тәрәзәләрне ача алмый. Рания Абдрахманова бүген Чистайга барып кайтты. Чистай районындагы полигонда янгын чыгу турындагы хәбәр майның соңгы көнендә билгеле булды. Бүген 4 июнь һәм күргәнегезчә чүплек әлегә кадәр пыскып ята. Һавада янган ис бар һәм куе төтен Чистай шәһәре өстенә китә. Не, блин, вообще суларлык юк. Флора Ибатуллина Чистай шәһәре читендә яши. Янгын чыккан төндә исен сиздем, әмма төтенне башта туман дип уйладым ди. Тәрәзәләрен ябып куйганнар. Чыктым урамга, карыйм, что-то какой-то туман, волнами баштан, что такое. Төтен когда булат күренмәй, чтобы горело. Исе бар име? Да, исе бар. Студентлар Солнечная, Жуковский һәм Нестеров урамнары халкы да шул сүзләрне кабатлый. 5 катлы йортның өске катлары төтендә, урамның икенче ягындагы кибет хәтта күренми иде диләр. Бүгенгә төтен таралган, әмма исе бар. Исе салам исе кебек. Тыяктан арттан килә. Бер кичкен генә. Кичә точно булды, икенче көн точно булды. Ираграк барганда, анда ул якка, анда сизелә. Ул бит анда якынрак. Вечером чувствуется дым. Төтен исе кич бигрәк тә сизелә. Өйгә кермәсен өчен тәрәзәләрне ачмыйбыз да. Урамга һава суларга да чыгарлык түгел. Янгын чыккан полигон ташландык түгел, ул райондагы бердән-бер каты калдыклар чыгару урыны. Монда көн сайын 50 тоннага кадәр шүп ташыйлар. Янгын чыгу сәбәпләренең берсе ут үзеннән үзе кабынган. Анда бит төрле мәддәләр була. Шул аларның реакциясы кирп, алар үзләреннән үзенә кабынырга мөмкин. Менә шушы позициядә тора безнең янгын сөндерүчеләрнең тикшерү бүлеге. Полигон җитәкчеләре ут төртү булырга мөмкин дип тә фаразлый. Или, значит, поджог может булырга, потому что территория зур, бик огороженные территории целиком юк инде, частично генә огорожены. Камералар тоже төнне күрсәтми инде анда, потому что көндез генә мусор китерәләр бит инде, төнне эшләүчән кешеләр юганда. Шунарга инде пока версиялар юк. Но следователь эшлиләр инде. Бүген дә полигон гадәттәгечә эшли. Чүплекнең бер читенә каты көн күреш калдыклары ташыйлар, икенче ягында техника пыскып утырган җирләрне каплый. Туфрак китерәләр, аны тигезлиләр. Хәзер безнең основной эш инде ул шул төтенне нитәргә бастырырга, потому что анда яна торган ни юк инде хәзер, янмый анда. Вот, и бу көннәрне вопрос ябырга тиешенде. 4000 тонн җир керттек инде, 2 смена эшләдек инде. Көндез дә эшлибез, төнне дә эшлибез. Яну астка катламнарга күчеп киткән. Астка катламнарга чүптәр аста яна башлаган. Аларны ул януында янмый, ачык уты да юк аның. Мәйданы күп булганга күрә ул пыскып ята, тизгә сүндереп бастырып булмый. Шәһәр өстен төтен каплагач, урынга Роспотребнадзор хезмәткәрләре чыккан. 7 урында үрнәк алганнан соң, алар һавада зарарлы матдәләр күләме нормадан артмавы турында хәбәр итә. Исегезгә төшерәбез. Татарстанда полигоннарда ут кабу беренче генә очрак түгел. Түбән Кама районының Прости авылы халкы Сала янындагы чүплек янган төтенгә берничә ел буе тынчыгып яшәде. Казанның Самасыр полигоны да берничә тапкыр янды. Шундыйлар арасында Арча чүплеге дә бар. Чистайда исә эшләр төтен чыганагы беткәнче дәвам итәчәк. Инде 10% мәйданны гына каплыйсы калды диләр. Чистай районыннан Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәйтова, Яңа гасыр каналы. Берәүләрне хөрмәтлиләр, икенчеләр игътибарсыз кала. Алтын һәм бриллиант туйларын билгеләп үтүче парларга каралган түләүләр кемнәргә тиеш? 83 яшьлек рәссам Казан башкарма комитеты карарын ни өчен законсыз дип саный? Бу хакта Реальное время интернет газетасын укый аласыз. Бу атна ахырында Татарстанда Сабан туйлар башланып китә. 8-9 ул авыл районнарда үтә, 23-нде Казанда. Гомумән алсак, быел җир шарында Сабан туйны 400 тапкыр уздырачаклар. Елның көннәре генә җитмәс иде. Шуңалар җылы илләрдә, Россиянең көньяк төбәкләрендә апрельдә үк башланды. Татарстанда оештыручылар милли бәйрәмебезне борынгыча әйтеп уздырып, аның югалып баручы мәгънәсен кайтаруны максат итеп куя. Хуш киләсез. Әйдәгез әле бергәләп, күңеләшеп, биеп, уйнап алыйк. Сабан туйның нинди генә юк. Авыл, федераль, Иртыш, Шахтер, Төрки һәм башкалар. Менә бу кадрларда апрельдә Сочида үткән көньяк Сабан туйы. Аннан соң Алтайда, Әстерханда, Дубайда милли бәйрәмнәр гөрләттеләр. Татарстанда әле башлана гына. Оештыручыларның максаты халкыбызга аның тарихи мәгънәсен кайтару. Һәрбер бәйрәмнең үз мәгънәсе бар. Без аны кешеләргә күрсәтергә тиеш, кешеләрне өйрәтергә тиеш. И поэтому наша основная миссия, основная задача на данном этапе оештыру гына түгел, не только организация, а именно трансляция
подлинные ценности, традиции. Бу традиция 20 гасыр ахырында югалган иде ди мәдәният министры. Ул чакта барлык бәйрәмнәр бер төрлегә әйләнде. Кунаклар халыкчан уеннарда үзара ярышырга түгел, концерт карарга килә башлаган. Кайбер авылларда уеннарга кешене алып чыга алмаганнар. Инде 2нче елын рәттән иҗат әһелләре галимнәрнең хезмәтләрен өйрәнеп, махсус сценарийлар, музыка язып бәйрәмгә әзерләнә. Узган ел шундый Сабан туйны халыкка Казанның Тынычлык бистәсендә тәкъдим иттеләр. Быел дәвамы булачак. Бу Болгар чоры һәм инде Болгарга якын бер авылда барачак. Быел күренеш тарихи романнар, шул ук вакытта документаль материаллар белән дә танышты. Һәм барыбер дә ул безнең авторлык уйдырмасы. Сценарийның авторы Рүзәл Мөхәммәтшин, режиссеры Айдар Җаббаров, композиторы Алмаз Әсхәдуллин биюләрне Чулпан Закирова куя. Узган елгы состав. Сабан туйның ярышларын махсус өйрәнәләр. Татарстаннан читтәге төбәкләр өчен Сабан туй үткәрү үзенчәлекләрен китап итеп язып таратканнар. Әйтик, батар өчен шүлмәк балчыктан эшләнгән булырга тиеш. Аңа кизәнү өчен таяк билгеле бер озынлыкта булсын. Менә милли уеннар дибез без Сабан туйда. Гадәттә ул балалар мәйданчыгы. Милли уеннар ул балалар мәйданчыгы гына түгел. Без менә хәзер аерым муниципаль районнар белән дә аны аерым ясылыкта куябыз. Һәрбер милли уенның үзенең тәртибе бар. Шул ук мәсәлән, синең теге сәнәктән калган таяк белән түгел, аерым ясылыкта үзенең озынлыгы белән бирелгән аерым аның методикасы да бар бүгенге көндә. Федераль авыл Сабан туйы 15 июньдә Пермь краеның Барда районында булачак. Андагы Сабан туйның тарихын күрсәткәндә татарларның ул төбәктә килеп чыгышына һәм традицияләренә игътибар итәчәкләр. Аннан соң илнең төрле төбәкләрендә Кемерово өлкәсе, Йошкар-Ола, Калининград, Омск шәһәрләрендә милли бәйрәм гөрләячәк. Кунакларны милли киемнән килергә чакыралар. Кунакларны милли киемнән яисә инде милли ниндидер элемент булса да, быел да бу булачак. Сабан туй Казанда БРИКС уеннары тәмамланган вакытка туры килә. Анда катнашкан командаларында мәйданда көтәләр. Сабан туй белән бергә Татарстанда яшәүче башка милләтләрнең бәйрәмнәре башлана. Семык, Гронбеттон, Уяв, Валдашиняс, Питрау. Иван Купала быелдан славян мәдәнияте бәйрәме дип атала башлый. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Мәскәүгә барды һәм бөтен Русь патриархы Кирилл белән очрашты. Анда шулай Казан һәм Татарстан митрополиты катнаша. Патриарх кунакларны җылы итеп каршы алды һәм үзенең Казанга килүләрен, бездә вакытта алган тәэсирләрен искә төшерде. Очрашуда нәрсә хакында сөйләштеләр? Тулырак итеп алдагы материалда сөйләрбез. Здравствуйте, сердечно вас приветствую, очень рад. Татарстан рәисе белән бөтен Русь патриархы елга бер очрашмый калмый. Бу юлы Мәскәүдә Руханийның резиденциясендә күрештеләр. Сүз илдәге динара, халыкара тынычлыкка ирешү турында барды. Татарстанда мөселман һәм христианнарның дус, тату яшәве төбәкнең үсеш нигезе булып тора, диде патриарх. Как замечательно складываются отношения исламской общины и православной общины. Вот это такой, на примере одного региона можно говорить о том, как должны развиваться эти отношения. Межнациональный мир является непременным условием процветания Отечества. Рөстәм Миңнеханов очратында очрашу мөмкинлеге өчен патриархка рәхмәтен җиткерә. Халыкара икътисади форум, Казан форумга узган ел килеп чыгыш ясауның нәтиҗәлелеген әйтә. Ваш приезд, участие в стратегической группе работы, но вы дали такой посыл разумным людям, что православие, ислам может спасти этот безумный мир. И это, на самом деле, это воспринято очень-очень сильно. Казан форумда катнашу патриарх өчен Татарстанга икенче килү булган. Беренче тапкыр ул 2021 елда Казан Изге Ана иконасы соборы ачылышы вакытында килә. Республика рәисе белән мондый очрашулар традициягә әйләнеп бара. Рөстәм Миңнеханов патриархны кабат кунакка чакырды. Если бы вы нашли возможность или просто приехать погостить, мы бы с уважаемым митрополитом были бы рады. Бу очрашу Татарстан өчен дә, православие дөньясы өчен дә мөһим, ди Казан митрополиты. Душевно пообщались с Рустамом Нургалевичем, поговорили о многих жизненно важных вопросах, безусловно, о религиозном мире и согласии, которое для нашей страны и, в принципе, в мире Татарстан является собой такой особый пример. Киләсе елга патриархны кабат Казанда кунакка көтәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Динә Газалиева, Александр Ярашов, Дмитрий Шилов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Рүстем Минниханов үш сәфәр белән Ульяновск өлкәсенә дә барды. Губернатор Алексей Русских белән Татарстан рәисе берничә предприятияне карый, социаль учреждениеләр эшчәнлеге белән таныша. Бу приборлар төзү буенча конструкторлык бюросы, УАЗ заводы, автодом оешмасы, СВОда катнашучыларны тернәкләндерү үзәге. Казан-Ульяновск арасы якынча 230 километр. Машина белән 3 сәгать ярымда барып җитеп була. Самолетта 15 минутта. Вакыт аермасы 1 сәгать. Ульяновск өлкәсе Татарстанга иң якын күршеләрнең берсе. Һәм сүз чакрымнар турында гына бармый. Высоты, внутреннее освещение самолетов. Рөстем Миннихановның эш сәфәре конструкторлык бюросында башлана. Авиация тармагы өчен приборлар уйлап табу һәм җитештерү оешмасы Ростех корпорациясенә керә. Казанда да филиалы бар. Предприятиенең директоры кунакларга продукция хакында сөйли. Бу самолет һәм вертолетлар өчен авионика системалары, электрон модульләр, импортны алмаштыру эше актив алып барыла. Раньше такая кнопка покупали мы в Америке за $600. Элек бу җиһазны Америкадан $600 сатып ала идек. Хәзер аның бәясе 15 000 сум тора. Ничә тапкырга арзанрак дигән сүз бит бу. Гражданлык авиациясын үстерү буенча дәүләт программаларын үтәү өчен Татарстан предприятиеләре белән хезмәттәшлек мөһим роль уйный бюро җитәкчелеге. Хәзер Ульян оешмасының приборлары Казан вертолет заводы чыгарган барлык модельләргә куела. Ә бездәге авиация заводындагы Ту-214 самолетлары өчен электрон индикация системалары һәм идарә итү пультлары җитештерелә. Очрашуда күтәрелгән тагын бер мәсьәлә кадрлар җитмәү. Тармак өчен максатчан рәвештә белгечләр әзерләү Книтукай базасында алып барыла. Монысы бөтен илгә танылган автомобиль заводы. Аның конвейерыннан инде 80 ел дәвамында легендар буханка чыга УАЗ-452. 2000 елдан башлап предприятие Solers концерны структурасында. Бүген Рөстем Миннихановка яңа эшләнмәләрне күрсәттеләр. Бу автонашлы йөк машиналары, бер юлы пассажир һәм йөк ташу өчен исәпләнгән автомобильләр. Кунакларга тәкъдим ителгән чираттагы мәйданчык автодом оешмасы. Предприятие инде 15 ел дәвамында махсуслашкан машиналар чыгара. Әйтик, ашыгыч ярдәм хезмәте өчен техника, балаларны йөртү өчен автобуслар, барлыгы 20 модельдәге машина. Монысы СВОда катнашучыларны тернәкләндерү үзәге. Ул февраль аенда ачылган. Үзәкнең бер корпусында 60 урын. Хәрбиләрне биредә дәвалыйлар һәм психологик яктан ярдәм күрсәтәләр. Ульяновскидагы бу үзәк илнең социаль ярдәм системасы кысаларында ачылган беренче шундый учреждение. Биредә инде 400 кеше тернәкләнү узган. Мондый үзәк булдырып бик вакытлы эш ди Рөстем Минниханов. Чөнки хәзер хакимиятнең иң мөһим бурычларының берсе СВОда катнашучыларның сәламәтлеген кайгырту, тернәкләнергә ярдәм итү. Ульяновск белгечләренең тәҗрибәсен без дә игътибар үзәгенә алдык ди Татарстан рәисе. Я считаю, что это очень эффективная площадка для ведения переговоров, для поиска новых бизнес-партнеров. Рөстем Минниханов белән Алексей Русских әле күптән түгел Казан форумда да очрашып аралашты. Биредә губернатор Урта Идел, Каспий диңгезе, Форсы култыгы дигән сәүдә логистика каналы проектын тәкъдим иткән иде. Ул йөкләрне Идел буе төбәкләреннән Һиндстанга кадәр турыдан-туры илтү мөмкинлеген бирергә тиеш. Һәм әлеге проектта тормышка ашсаң, ут күршеләрнең тагында якынаю юлы барлыкка килә дигән сүз. Алия Сабирова, Люция Тфулина, Яңа Гасыр каналы. Бүген Ульяновск өлкәсендәге дин кардәшләребез өчен тагын бер күркәм вакыйга булды. Лейла Җомал дип аталучы яңа мәчет ачтылар. Аны төзергә 21 милләт вәкиле ярдәм иткән. Олуг эшнең шишмә башында эшмәкәр Наил Алимов тора. Үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажы. Бүген Ульяновск өлкәсе мәчетләр саны буенча Идел буе төбәгендә беренче өчлеккә керә. Борынгы Сембер төбәгендәге шәһәр һәм авылларда 128 мәдрәсә һәм мәчет эшләп тора. Менә бүген Самара, Ульяновск, Чабаксай юлы буенда чираттагы мәчет файдалануга тапшырыла. Әле тагы 4 мәчет салынып тора, иншалла. Поэтому, альхамдулилlah, шөкер, Аллаһ разы булсын, шул егетләребезгә саулык, сәламәтлек булсын. Алар бергәләшеп, бер егетебез килде, манараларны фасадын ясыйм бер килде егет. Ике егет килделәр дә манараларын бастырабыз ди. Өченчеләре килде, тәрәзләрен куйдык. Ишлай, альхамдулилlah, Аллаһның рәхмәте белән бергәләшеп, бердәмләшеп шул мәчетне бастырдык, альхамдулилlah. Моннан 7 ел элек төзелә башлаган әлеге мәчет чын мәгънәсендә тагын бер кат Ульяновск татарларының бердәмлеген һәм күп милләтле төбәкнең үзара дуслыгын дәлил. Валид Джамал строилась общими усилиями
Мәчет күп милләтле халыкларның тырышлыгы белән төзелде. Аны төзүдә меңләгән семберле һәм күршеләребез дә үз өлешләрен керттеләр. Друзья из других регионов и стран нам очень помогали. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та мәчет төзүдә катнашучыларга соклануын белдереп, изге теләкләрен юллады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дин кардәшләрем, кунаклар. Сезне чын күңелдән бүгенге зур тантана мәчет ачу тантанасы белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык. Шушы изге эштә катнашкан һәммәгезгә дә бик зур рәхмәтләр. Татарстан рәисе әлеге изге эшкә үз хәләл малларыннан өлеш чыгарып, еллар дәвамында динебезне саклауга һәм үстерүгә ярдәм итүчеләргә республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Шәһәр читеннән узучы зур юл буендагы бу мәчетне төзү өчен танылган эшмәкәр Наил Алимов 2017 елда башлап җибәрә. Аңа әбисе Лейли Җамал исемен куярга ниятли. Минем Лейли Җамал әби иде бит. Аның тормышы бик авыр иде. Илек замандан 9 баладан 7 бала үлгән. 2 бала гына калды. Минем әни тагын. Чыннан да 1000 кеше сыйдырышлы мондый мәхәббәт мәчет ачылу семберләр өчен күптән көтелгән зур вакыйга. Бөтен йөрәгем шатлык белән тулган. Әлхәмдүлилләh, тирәгә карыйм да. Халык та җыелды. Бу мәчет бер вакытта да бушамасын иде. Һәр вакыт içində азан яңгырап торсын иде. Һәр вакыт эче тулы булсын иде. Без бик каты шатланып, сөенеп утырдык. Әле мәчетенә кирип, намазларыбызны да укып чыктык. Безгә бик каты шады. Мәчет бик каты матур төзелгән, субханалла. Киләчәктә бу мәчет янәшәсендә уку биналары белән бергә хәләл кафе, кибетләр, кунакханә, типография, машина югычлар, гомумән зур мәйданда социаль объектларда байтак булачак. Ульяновскидан Рамис Сафин, Ахмед Медарисов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Казанда Россия президенты сөйләү кампаниясы барышын яктырткан журналистларны хөрмәтләделәр. Татмедиа Республика агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев һәм Үзәк сөйләү комиссиясе рәисе Андрей Кондратьев грамоталар тапшырды. Бүләкләнүчеләр арасында иртәнге тапшырулар дирекциясе режиссеры Айсулу Сөләйманова белән хезмәттәшебез Новости Татарстаны тапшыру хәбәрчесе Рамил Шайдуллин да бар. Котлыйбыз аларны. Кайгылы хәбәр. Бүген 77 яшендә республиканың элеккеге матбугат министры Шамил Хамматов вафат булды. Бар гомерен ул яраткан һөнәренә багышлый. Шамил ага Советская Татария газетасында эшләгән. Соңрак өлкә комитетында матбугат, телевидение һәм радио бүлеген җитәкләгән. Тайсырның нәшрият, полиграфия буенча дәүләт комитеты рәисе булган. 90нчы еллар реформа чорында Шамил Хамматовка матбугат министры вазифасы йөкләнә. Журналистлар берлеге белән җитәкчелек итә. Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә татарлар турында беренче басма Татар иле газетасының мөхәррире була. Шамил Хамматовның арабыздан китүе каләм ияләре өчен зур югалту диелә журналистлар берлеге рәисе Илшат Әминов кул куйган кайгынамәдә. Башкалада Төркия мәдәнияте көннәре дәвам итә. Бүген журналистларга төрекләрнең иртәнге ашларын тәкъдим иттеләр. Алар турында Казандагы генераль консул Угур Йылмаз сөйләде. Иртән табын янына җыелу үзенә күрә бер традиция. Төркиянең кайбер төбәкләрендә иртәнге аш бер-берсеннән аерыла, әмма өстәлдә һәр вакыт ризык күп була. Гадәттә йомырка белән яшелчә яисә итле ризык ашыйлар. Табын түренә шулай ук тәм-тем куела, атаклы семит, бозлама һәм башкалар. Чәйне кичкенә пыяла стаканнарда чыгаралар. Аның урта бер өлеше тар булганлыктан ул тиз генә суынмый. Консул Казанда ярты ел яши. Ул билгеләп үткәнчә, төрек белән татарларның милли ризыклары охшаш. Tatar mutfağı ben çok seviyorum. Üç pişmak. Ике халыкның да аш сулары охшаш. Гадәттә алар камырдан һәм иттән әзерләнә. Татарларның милли ризыклары минем өчен якын. Аеруча өч пишмак, пәрәмәч һәм мантаны яратам. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Хәзер рекламадан соң һава торышы турында Айрат Шамс җиткерер. Исән-имин булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Муравьи везде и всюду. Надоели, просто жуть. Ты возьми «Великий воин» и про них совсем забудь. Поможет и в саду, и в доме. Запомните, «Великий воин». Нагада ползучего. Нагада летучего.
на всякого гада. Кра, то, что надо. Один пшик, насекомым кранты в один миг. Кра, насекомым кранты. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. При проектировании дороги необходимо учитывать все параметры. Разделить встречные потоки, учесть скорость движения. Но прежде всего безопасность, конечно. Думаете, превысить на 10-15 км в час не страшно? Это те самые 10-15 километров, которые могут спасти жизнь вашего ребенка или забрать. Построй маршрут профессии мечты. Приходи учиться к нам. У нас реализуется федеральный проект «Профессионалитет». Технический колледж имени Виктора Поташова – твой правильный выбор. Ты в хорошей компании. Я люблю этот город, здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Я люблю этот город, здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Весь мир в одной газете. Читайте «Казанские ведомости». Исәнмесез. Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Республика жылы һәм тутырыксыз һава массаларында кала. Хәзер тулырак. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Хукмара, Орша, Биектауда алмашынучан болытлы. Яңгыр явачак. Көндез температура 24, төнлә 16-17 градус. Буа, Тәтеш һәм Апаста язучан болытлы. Урыны белән явым-төшем. Көндез температура 24-26, төнлә 16-17 градус жылы. Мамадыш, Нурлат һәм Ширмешәндә алмашынучан болытлы. Яңгыр явачак. Көндез температура 24-26, төнлә 15-18 градус. Түбән Кама, Актаныш һәм Әгерҗедә язучан болытлы. Көндез 24-26, төнлә 16-17 градус жылы. Яңгыр фаразлана. Әлмәт, Бөгелмә һәм Урысуда температура көндез 25-26 градус, төнлә 15-16 градус. Монда да явым-төшем көтелә. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә яңгыр вәгъдә итәләр. Зөядә температура көндез 23, төнлә 16 градус жылы. Аязучан болытлы булачак, явым-төшем көтелә. Булгарда көндез 25 градус, төнлә 17 градус. Алмашынучан болытлы була, бераз яңгыр явачак. Алабугада температура көндез 25, төнлә 17 градус жылы. Алмашынучан болытлы булачак, яңгыр фаразлыйлар. Лилианс Казан тегү фабрикасы, яшь динамикалы үсештәге компания. Җитештерүне киңәйтү һәм яңалык кертү заман белән бергә атларга, зур илебезнең бөтен төбәкләрендәге клиентларның ихтыяҗларын канәгатьләндерергә мөмкинлек бирә. Лилианс – это красивая, качественная, а главное удобная одежда для дома и отдыха. Лилианс. Будь красивой всегда и везде. ТЦ Южный, 2 этаж, ТЦ Паркхаус, 1 этаж. Эмис. Время добрых дел. Специальное предложение на Курбан-Байрам. При покупке одной бутылки Эмис Таврический следующее будет в подарок. Эмис. Вся польза темных сортов винограда в одном напитке. Эмис. Яхшы гамәлләр вакыты. Курбан гаетенә сезнең өчен махсус тәкъдим. Bir таврик эмис сатып алушыга икенчесе бүләккә. Эмис виноградның караңгы сортларының файдасы бер ичемлектә. Казанда да жылы, яңгыр явып китәчәк. Температура көндез якынча 24 градус, төнлә якынча 18 градус. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Җил көнбатыштан секундына 5 метр тирәсе. Дымлылык 66%. Җирнең магнит кыры бераз тутырыксыз. Әлегә шулар. Сәламәт булыгыз.